Исәнмесез, кадерле балалар. Мин сезне гадәттәгечә бүген дә серләр, мөгъҗизалар тулы әкиятләр иленә чакырам. Көннәрдән бер көнне Кырмыска үзенең сусавын басарга дип инеш ярына килгән. Һәм көтмәгәндә агып та киткән. Нәкъ шул вакытта әлеге инеш ярына сусавын басарга дип күгәрчен дә очып килгән булган. Һәм елгада агып баручы Кырмысканы күргәч, күгәрчен аны кызганып фикус яфрагы ташлаган. Бишара Кырмыска фикус яфрагына менә алмаган, агуын дәвам иткән бер калка, бер бата ди. Күгәрчен аның артыннан очып киткән. Һәм яр читендә бер чыбыкны томшыгына эләктергән дә, Кырмыска шаулавыкка җитәм дигәндә генә аңа әлеге ботакны ыргыткан. Кырмыска әлеге ботакка үрмәләп менгәч, күгәрчен аны томшыгы белән эләктереп алган да урманга очып киткән. Шатлыгыннан Кырмыска күгәрченгә бик күп итеп рәхмәтләр укыган. Көннәрдән бер көнне мин дә сиңа ярдәм итәрмен әле дигән. Күгәрчен моңа карап гөрелдәгән генә. Гөр. Син минем томшыгым хәтле дә юк бит, гөр. Ничек миңа ярдәм итәрсең икән син, гөр дигән. Кырмыска әлеге сүзләргә үпкәләмәгән, иенә кайтып киткән. Менә көннәрдән бер көнне Кырмыска урман буенча барганда аучыны күреп алган. Бу вакытта оясында күгәрчен матур төшләр күреп йоклап ята икән. Аучы оясында йоклап яткан күгәрченне күргән дә мылтыгын алып аңа төбәгән. Моны күреп торган Кырмыска тиз генә аучының аягыннан өскә хәтле менгән дә муйныннан кат итеп тешләп җибәргән. Аучы кычкырып җибәргән. Ай! Һәм мылтыгын ялгыш атып та җибәргән. Бу тавышка күгәрчен уянып, очып киткән. Шулай итеп Кырмысканы үлемнән саклап калган. Әлбәттә инде күгәрчен үзен үлемнән саклап калучының Кырмыска икәнен белмәгән. Аңа карап, Кырмыска бер дә борчылмаган. Чөнки авыр хәл булганда сиздермичә ярдәм килүнең нинди зур шатлык икәнен Кырмыска аңлаган. Күрдегезме, нәни дусларым, кечкенә генә Кырмыска күгәрченгә нинди зур ярдәм күрсәткән. Күгәрчен аны белми дә калган. Шулай шул. Чын күңелдән ярдәм итүче кеше бер кайчан да аны кычкырып йөрми. Татар халык мәкаледә бар бит. Яхшылык эшләдә суга сал, халык белмәсә, балык белер диләр. Сез, нәни дусларым, үзегез дә бит кошларга, бөҗәкләргә, хайваннарга ярдәм итә аласыз. Ничек дисезме? Ягез әле, уйлап карагыз әле, ничек ярдәм итә аласыз икән? Без булыша алабыз хайваннарга, аларга басырга кирәкми. Чыгарга ияр ясыйбыз әтием белән. Кошларга кышкыны кирәк ипиләр белергән. Агачларны сындырга ярамый. Хайван керсә игәя, бөҗәк я кош. Алар ашатырга кирәк, аларны я тәрәзәне ачырга, тахамаларны ычтыртырга. Менә бит балалар, үзегез дә беләсез, чынлап та, урманнарга, паркларга, кырларга, болыннарга чыксагыз, табигатьне рәнҗетмәгез. Кирәк булмаса чәчәкләрне өзмәгез, таптамагыз. Инде үзегез матур итеп ял иткән урынны чистартып калдырырга да онытмагыз.
Әгәр дә юлыгызда кырмыска ясы күренә икән, бер үк аны тузгыта күрмәгез. Чөнки салкыннар җиткәнче кырмыскалар әлеге сез тузгыткан яны рәтләп бетерә алмаслар да туңарлар. Ә мин сезнең белән саубуллашам. Киләсе мөгъҗизалар илендә очрашканчыга хәтле сау булыгыз.